Sağlar mısınız hürmetlilerimiz? Koy bir uçraşulardan ellenindi kütürülmegen buruluşlar yasap kuyasın. Koyşak bu uçraşudan mengelik dostluk hasil bula. Dostluk bulsa şundi bulsun her türlü isep hesaplardan da üstün tırsın. Dostunu satıp alıp bulmay. Dostunu satıp kına bula. Ay, elbet ettin. İnsan mısınız kadirli tomoşaşılarımız? Sen bizden birinci uçraşını hatırlısın mı? Biz birinci uçraşkanda sen eli bala aşağıydın. Мен шундай көңілді істе қалырдай достыққа, бәлки махаббатқа айлана тұрған ұшырашулар ешрақ болып тұрсын. Тезден барлық балаларны бір-бірісі білен толқынландырғыш ұшырашулар күтіп, білім күні жақындаса, шатлықлы оңай кешірішлер татырған асып болсын. Әне шундай рахат кешірішлер білен біз Алмаз Гәрәев, Зүлфия Шәмсуарова байрам алдынан эфирге шыға тұрған тапсырманы бастаймыз. Жерде істеген кісінің олайы сабыррақ бола, ол енді Мене жигилип тарта турган киши дейлер. Яңгырлы хава турушу яхшы гадәтләргә киртә була алмый. Шулай булгач, әлегә аксессуар белән бәйле этикет кагыйдәләрен искә төшерик. Сезнең алтык маш ашап караганыгыз бармы? Идәгеләрне яисә кунакларны шаккатыр индисәң, сез дә әзерләп карагыз. Уттай кызу шаклар урак исте. Иң тырышлары кырга чыга көч түгеп, җиң сызганып эшли халык. Шыннан да кырларда урып җыю тулы куәтенә бара. Комбайнлар гүрләп эшли, машина икмәк ташый, зур уңышка шатланышып, безнең йөрәкләр ярсый. Уракка чыгу инде ул һәр вакыт зур җаваплы шор. Аны җирдә эшләгән кеше механизатор да, җитәкчесе дә инде ниндидер барыбер дулкынлану белән көтеп тора инде. И монда ниндидер теге сәбәпләр табып Тиге уракны сузу, чыкмыйча тору ул инде ничектер гынах санала. Үлгерә башлагач, башта бит инде малышный спилста диләр инде, аннан соң восковой спилст диге ничекле балау шикелле була инде, менә азрак катылангач инде бахыр җитте маңа дип уракка чыгасың, ул инде Мене күреп торасың, үзе тавыш берип тора үлгергән башаклар, үзләре менә башка төрле тавыш берип торалар. Менә мысы безнең инде күзге бодай скипетр сорты. Бу инде нидән узган ел менә шушы вакытта чәчелгән. Менә инде аның ул инде күзге язгы дымнаны файдаланып үзенә уңыш җыеп калган. Менә язгы бодай бу Май башында шәшелде, башаклар нәзегерәк, бодайлары ябыгырак. Аны электе шулай дигәннәр инде, сабан шәшсәң суга шәш дигәннәр. Апрель айларына шәшеп өлгер алсаң, әйбәт иннәр сәр көтергә була. Жирдә эшләгән кеше инде олайы сабыррак була, ул инде Мене жигилип тарта турган киши дейлер. Ул шундан да жигилип тарта жирдешлен киши. Шынап турып жирдешлен киши, ул тәртте да сындырмый, дуган да сындырмый, жигилип тарта турган киши була ат шикелле. Шынан да андай механизаторлар бизде бар. Барыбызда инде олы яшта, яз күнү ишке чыкканда инде механизатор да, жетекчилер да шулай ук. Шабышка чыккан ат шикелле, мине ниндидер бир дулкынлануу белән чыгалар инде барсыдайы. Мине Кристиан Бетиндул Хамман нәрсәләр үмит итә. Мине быел булмады, Алла бирсә мине киләсе елга булыр. Вакытындарак шәшербез, муж яңгырларда вакытында булыр дип Кристиан Хамман үмит белән яши. Кристианы гомер гомергә шулай җәй буе һавага карап, болыт көтеп, яңгыр көтеп үткәргән. Мине сөйләгәндә инде безнең менә бабайлар, әтиләр Ул ат белән тырмалап чәчкән җирдән менә шушы куры җәйләрдә нәрсә җыеп алдылар икән дигән уй килә инде. Җир инде бездә әле бөтен мөмкинлекләрен файдаланып бетерә алмыйбыз җирнең. Рәсәйдә инде тулаем Рәсәйдә дә җирнең потенциалы бик зур. Ул инде ярты планетаны ашата алыр иде бөтен нәрсәне файдалансак. Билгеле әйтеп киткәнемчә, җирдә хезмәт итү авыр, бик күп шыгымнар таләп итә торган эш инде ул. Ну шулай булса да, менә күч куйсаң, үзен үзе аклый инде ул. Аны җирне алдап булмый, җирне җиткереп сукалап,
Şeşu aldın neşkertu nilerin bütünsün prosesların bütünsün tiyişin şeşlesen, yakşı ırlık şeşsen. Jirde energi bire, tabiqat üzide bireyi, tabiqat bilen birge yaşasan simbiyozda. Bilgiliyinde jalda itesin, kungulina tınışlık tabasın, ol bütün seni tınışlandıra. Bigerek temine şulay uzinin hizmetin kirgen, kulturlarını korab jiru, kırlarını korab jiru, bilgiliyinde ol kişinin kungulina tınışlık bire. Әмінә шу иген икмәк болып үстәлгә менгәнче күп ме хезмәт, күп ме тир түгеле. Анда ни, карале, абыстайлар куйра, токмашлар, токмашлар килсеннәр. Юк мени. Ә, абыстайлар үстәлдә токмашлар киле. Алай да түгел. Юк. Аш үстәлгә куелды, сине генә көтәләр. Хәзер үк килеп җит токмашлар куйра. Ә, тәмле булсын сәхифәсендә беләсең килсә, алт үстәге токмашта тылсымлы беләләр. Sizning ol tiqmash oshab qorag'anigiz bormi? Idagilarni yaysa qonoqlarni shoqqotirin desang, sizda azirlab qorag'iz. Shulami dilari? Aye, bu tiqmashni bolalar da bek yaratib oshay. Bizga endi buning uchun kerak bo'lacak tiqmash o'zi, kipkan rozmarin, shulay kipkan provans ulanlari, sarimsoq, kershu shiklavi, ham endi eng muhimi bu retseptda shigindir. Biz onu oldan pishirib qo'ydik. Шулай ук безәү өчен безгә моцарелла сыры кирәк булачак. Әйе. Иң беренче чиратта токмашны тузлы суга салып пешереп алабыз. Безнең токмаш пешкән арада хәзер шигендерне турап салабыз. Шулай шакмаклап турырга буладыр бит, әйме? Әйе, әйе. Шигендерне блендерга салабыз. Монда ук кешу шикләвеген истибез. Хәм әзрәк кенә үләннәрне истибез. Шулай кипкән сарымсакны истибез. Хәзер блендерга бер шикыр токмаш пешкән суны салабыз да, хәм әйләндерәбез. Безнең токмаш әзер. Хәзер без аңа инде шундый матур ал соусны салып булгатабыз. Хәм моцарелла сыры белән бизибез. Ал токмашлар әзер. Әле аның өстәвенә ал без хәзер модада да. Шуңа күрә Гүлнур әйдә, куып карыйбызмы? Әйдә, куып карыйк. Әйдә. Бик тәмле күренә һәм бик матур төсеме. Тәмлеме? Бик тәмле. Шигендер тәмнәре шундый тәмле. Дуслар, сез дә моны ясап карагыз әле. Ашларыгыз тәмле булсын. Кеше ашамыйча 2 айга якын тора ала икән. Тикшерип караганың юкмы? Син күпме тора аласың икән? Сизеләмисең? Күренеп тора бит инде тикшергән юк икән. Ашамыйча да, йокламыйча да бер генә көндә тора алмыйм, чөнки İkisi de bik tämle. Тик йокларга һич кенә дә ярамый, уяу булырга кирәк, чөнки манзарада иң кызыклы видео язмаларны күрми калуың ихтимал үткәннәрне барлык, үткәннәр сәхифәсен карыйк. 20 ел Яңа Газыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2018 елның 29 августында Казанның Юдино микрорайоны үзенең оюшуына 100 ел тулуына билгеләп үтте. Тагын 2 елдан Татарстан башкаласында Улы Казан бужрасының беренче өлеше ТАЭСРның 100 еллыгы магистрале ачылды. 2022 елның бу көннәрендә Казанда дөнья күләм яшьләр саммиты үткәрелде. Бұрынғы бабаларыбызның көңіл дүниесін, рухи байлығын шағылдырған шамайлар хақында да сөйлесіп алайық әлі. Татарларда кең таралған шамайл сәнғатының һәм ғәрәп каллиграфиясының ғұрыф-ғәдәтләрін тұрғызу, оның матур үзенчәлекләрін таныту бүгінгі күндә дә бик әһәмиятле.
Tuqay şiğirlerin faydalanıp işlegen Şamayil sikılları için 2016 yılda tılsımlı yazı ıstası Nəcib Nəqqaşqa Abdullah Tuqay premiyası birilə. Kilesi video yazma Nəq Tatar Şamayillərinə bağışlanır. Татар йортының күрке ишек өстенә диварларга эленгән Шамаил. Әлеге каллиграфия сәнгате инде күптәннән гади сәнгать үрнәгеннән халкыбызның рухи мирасына әверелде. Аны буыннан буынга тапшырылган күңел дуасы дип тә атап булар иде. Әлфия Исхакова белән Чулпан Шарифуллина 20 елга якын шушы сәнгать белән шөгыльләнә. Шамаил ясауның төрле ысулларын үзләштергәннәр, әмма иҗатларында традицион алымнарга ешрак мөрәҗәгать итәләр. Şımayıl ul tatarlarga gına xos. Hatta Qazan tatarları, İdil boyu tatarlarına gına xos eybir. Eğer de biz Astrakhan ya ki başka şehirlerge barsak, anda anda şımayıllar yok. Hemindu ul tatar şımayılı diyende başka kişilerinin de göz aldığına nersek ile piyalada işlenirgen eybir. Piyalada işlenirgen bulurga deyiz. Ul koy vaxta uqaq kuyalar. Tatar şımayılı diyen eybir. Ana min nişiktirine uz icatımda saklarga tırıştım. Kubret minim şu piyalada, piyalanın ortında işlenilgen eyberler, maylı boyaular bile. Tüslerge kilgende Tatar Şamayillerinde gedette aşık tüsler kullanıla. Yeşil, sarı, zenger, alsu tüsler yeşişiray. Revolüciya vaqtında qora tüsler bilen yazılgan Şamayiller de bulgan. Mını boyaular jitmeu bilen anlatıp buladı Elfiya Hanım. Çulpan Şarifullina ise öz icatında kuzni irkeli turgan tüslerge üstünlük bire. Пыялага төшерилгән бу буяулар үтә күренмәле төсле конфетләрне хәтерләтә. Бу шамаилләрдә Коръән изекләре һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең әйткән сүзләреннән кала эчтәлекне ачып бирүче рәсемнәр дә бар. Бу автор стилендә хас үзенчәлек. Татар натюрмортын ясыйсы килгән. Менә күрәсең дәйме, татарча милли натюрморт бу аш яулыклары, чәк-чәк татар çayınıkları, şaşkıları, imnamında duğa yazılgan, oşağandan son eytile tırgan duğa. Şılpan Şarifullina öz işlerinde duğalardan kola hadislerden de özükler gidire. Etik minamınısında musulmanın xotasın kişirişinin kıyamet gününde Allah Teala günahların kişir deyile. Bu hadisini yazganda şundey mena ütüp kirdi onun sözleri. Bula bit koşakta işitesin kulağın bilen, kumulun bilen işitmesin. Biz bit тәкәбрләнәбез кочакта. Кишерә белмибез. Менә кишер, Аллаһ Тәгалә сине кишерер. Татар шамаилләренең тагын бер мөһим үзенчәлеге Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен язу. Аларның барысы да бер бөтен стильдә булырга, укылырга тиеш. Без беләбез, ислам динендә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. Ул исемләр бик мөһим һәм һәрбер мөселман кеше ул исемләрне белергә тиеш һәм күңелендә йөртергә тиеш. Чөнки ул ниндидер матур сүз генә түгел, ә ул Аллаһ Тәгаләнең бу 99 исемләре Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларын ачып бирә. Аллаһ Субхана ва Тәгала безне яратучы, безне кешерүче, безне бар кылучы, алдан нәрсә булганны һәм соңыннан нәрсә буласын белүче. Шамаил сәнгате бик күп вакыт тырышлык сарыф итүче хезмәт. Мәдди яктан да бик күп чыгымнар таләп итә. Шуңа да өйрәнергә килүчеләр бер шамаил ясаганнан соң сүнәде осталар. Şılpan Şarifullina Yorşalı şəhərində rəsim yasal studiyasını jitəkli. Uqışlarına Şamayil yasarğa dəyirətə, əmmə bu sənğat bilən çın-çınnap şıqırlənə üçün kaligrafiyanı üzləşdirgə, dini tekstlarını onlau ruhi yoktan şınıqı kirek. Yox isə bu barı tek kışı yasağan urnaklarını payalağa kuşiru günə bulaşaq. Eşinin Şamayil bulu bulmağın kışıgə bulə gitib bilib bula. Әгәр дә ул аны өй түренә элсә, бу сынлы сәнгать үрнәге аның күңелен җылытса, рухи маякка әверелсә, димәк рәссам үз максатына ирешкән. Ватанга мәхәббәт, туган илгә хөрмәт кебек югары әхлакый сыйфатлар тәрбияләү бик зур әһәмияткә лаек. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтү максатында оештырылган үзебезнекләрне ташламыйбыз кебек чаралар да олуг хөрмәткә лаек. Шуннан да бердәмлек тау күшерәдиләр борынгылар.
Бирдемликте шагыла ишки матурлык. Ир егетләребез өчен туган җирләреннән һәр хәбәрдә зур сөенеч, батырлыкка өндәүче көч булып тора. Миңләгән ватандашларыбыз тыныч тормыш аяз күк йөзе өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшәләр. Аяз күкләребез тыныч булсын, дуслык, татулык чәчәк атсын. Хәмзин Гадел Искәндәр улы. Вазифасы комендант батальона командиры. Мобилизация иғлан итілуге үк, Ғадил Хамзин қызмет итерге барашағын айтты. Ол шунда уқ харби комиссариатқа кете, һәм махсус харби операция зонасына комендант батальона командиры итіп жіберілі. 2023 йылының 28 февралінде харби хызмәттәшләре белән блиндажда була. Луганск Халық Республикасының Сватова шәһәре янында күрәш тактикасын билгели. Шул вакытта төркемгә душман гаубицасының снаряды килеп төшә. Геройның ЛНР халқын яклау өчен көрәштә күрсәткән батырлыгы югары бәяләнә. Россия президенты Владимир Путин указы белән ул вафатыннан соң батырлык орденына лаек була. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Идел театрга да, концертка да, музейга да чакыра. Барым микән инде, бармыйм микән? Яш шул әле син, бер катлы, бөтен нәрсәгә дә ышанасың. Ул бит сине генә түгел, бөтен татар дөньясын, бөтен шәһәрне, республиканы, бөтен дөньяны чакыра. Йокламагыз, республикабызда булган мәдәни вакыйгалар белән танышып торыгыз ди. Театр, музей, концерт залларында иң мөһим вакыйгалар хакында мәдәни ярдәмче сәхифәсендә Идел Кыямов сөйләр. İsen misiz medeniyet süyüşü dostlar, medeni vakiyalar bilen tanıştırıbızını devam etibiz. 29 avgust gününü Abdullah Tuqay isimindeki Tatar Devlet Filarmoniyesinde xalık şağiri Robert Mignullin icatına bağışlanan Yeşerge iken Yeşerge deyip atalgan Beyrem konsertu yıştırla. Beyrem qunaqları aldığında meşhur başqaruşılar şağış yasayışaq Beyrem kişin popüler artistler bilen birgeläp ütkərigiz. 2 сентябрьде Зүя утрауында Свияжская Уха гастрономия фестивалі узашак. Бәйрәмнің төп вақиғаларының бірсі өз рецептің бойынша иң тәмлі һәм оригинал уха пішіруге бәйге. Быйыл конкурс 10 команданы жиящак, ұйыштырушылар, қатнашушыларыны балық һәм әзірләу үшін сауыт-саба білән тәмин итәшәк, әммә мақсус ингредиентларыны үзің білән алырға керек. Конкурсантларыны Татарстан Республикасы ашсу столары гильдиясы вәкилләре бәйәләйәшәк. Кариев театрының 36 сезонына 2 сентябрьдә Ал Жилкәннәр премьерасы белән ачыла. Александр Гриннның моннан нәкъ 100 ел элек язылған Ал Жилкәннәр феериясын Татарстанның атказанған сәнгәт эшлеклесе театрның баш режиссеры Ренат Әйюпов сәхнәләштерде. Инсценировка авторы һәм тәрҗемәче Татарстан Республикасының атказанған мәдәният хезмәткәре Нәзифә Кәримова. Асоль белән Грей хикәяте Кариев театры сәхнәсендә гадәти булмаган форматта тәкъдим ителә. Тамашачы үзе дә спектакльдә катнашучыга әйләнә. Зал диңгезгә әверелә, аудио һәм визуаль технологияләр, электрон музыка һәм табигать тавышлары белән кушылып, тылсымлы мөхит тудыра. Ә театр училищесы студентлары башкаруында пластик сәхнәләрне тамашачы шып-шын диңгез бинокльләреннән күзәтә ала. Спектакльнең жанры феерия дип билгеләнгән һәм сезне Кариев театры сәхнәсендә шын мәгънәсендә әкияти, тылсымлы тамаша көтә. Қазан шәһәренең син яраткан бакчасы, ягъни паркы. Беләсең бит инде. Белмим, кайын белем. Беләсең, безнең анда барган бар. Ә, хәзер сез дә танышырсыз.
Qunaqxana səhifəsinə rəhim etdiniz. Yol hərəkəti iminliyi dövlət uçrəjdiyinisi xizmətkərləri bizdə qunaqda. Kadrlar bölgünün baş bilgisi Ziyaddinova Liliya Rəsul qızı. Satıb alışları boyunca baş bilgis Kamalov İlşad Mənirola. Sağ olun siz. İsəniz. Neçik bizdə yıllarda iminlik şükür mü? Allah'a şükür, eğer. Yarar, kelecekte de şulay bulsun. Demek sizden indi naşı vrem, bizden zaman festivallerinde de katlaşırga vaxtınız kala degen siz, şulay mı? Eğer. Bu yıl nerse bilen katlaşacaksınız, çünkü sizden indi hizmetkarlar yıl sayın big aktiv, jenude yollağanları var. Bu yıl nerse bilen şaqqa tutturğa jinas? Bu yıl biz her vaxta aşağıza bizden matur biyularımız, jırlarımız bilen şaqqa tutturacaq biz. Nendi ikanın bütün kişi 30 avgust günü Kamal Teatrı qalışındağı sahnede kura alacaq. Ərəgə biz özü bizden nömerlerden nersi ikanın etmeyecek biz, sır bulup kalsın. Yıl sayın andı festivaller uzgarıp tırab etindi. Bu yıl mine onun nersesi bilen uzgar ikan eyti alasız mı? Belki sizden nömeriniz bütün ney başqa tırlıdır şıgışıqız? Nersi bilen uzgar? Mesela İlşad 6 yıl katnaşadığı konkursda, men 4-nji yılımda katnaşam. Hem bizge bu yıl iki bizge duet olarak biyu bahtı tetedi, biz bu yıl solistler. Solistler bu. Endi nerse, nindi biyu biyegeniniz ne? Belki bizge de aytırsız. Ul tatarşa mı, ispan mı, vals mı, tango mı? Сюрприз. Сюрприз. Бик ялып кана айтып келишат. Яра, айтыгыз бизге биздин мандарны айтып, биз бийибиз башкырт бийи болуп турса. Ха? Bizden birinci şıkış bulaşak. Özünüzde de başkırtçından geldiniz mi? Yok, biz Tatarstan'da. Ne için başkırt büyümde? Ne için sayladınız? Ne için sayladık? Ortak fikirge ne için geldiniz? Özgertip tutarabız bütünde repertuarını. No, bizden kubrak milli büyüler. Hala bizde başkırt büyü büyüken yok idi. Bir kişinin de. Demek siz bütün milletin? Bizde Tatar halk büyülerin büyüyüp çıktık. Şimdi bizden uyuşmadığı katnaşışılar. Anda tüge. Kreşin Tatarları büyüde buldu, indi bizden Şilebi Tatarları büyüde buldu. Eli Başkurt büyünün bir de bulğanı yok idi. Şuna göre bu yıl sizde eksperiment buyurğa buldular. Turası sürüyüm Ali, mündi festivalde katnaşu sizge ne işin kerek? Mesela, mina Ali'ge konkursta katnaşu, özümne aşırga bir zor yerdem etdi. Min barı bir tege. Bir özümde verimli kişi tügül idim. Demek aştı ol sizin? Ol mine aştı, ol mine şahıs bularak da aştı. Min özümne ışanış tutam, ışanışlı tutam. Сәхнәде деген, кеше янында дагын үземнең урынымны беләм хәзер. Димәк, иҗат шул яктан сезгә ярдәмгә килә. Әйе, һәм минем хыялым шыңгашты дисәк тә була, чөнки минем хыялым бар иде Камал театры сәхнәсендә уйнарга, артист булырга. Әлеге хыялымны мин нишәптер кире кайттым. Шушы оешмага килеп, безнең заманда катнаша башлагач, ел саен мин Камал театрының сәхнәсе юк булмаса да, каршындагы сәхнәдә үземнең әлеге хыялымны шыңгашырам. Әле бу фестиваль киләчәктә бик өметле күренә. Кем белә, бәлки әле Камал театрының сәхнәсенә үк дә менергә мөмкинлек туар. Илшат, менә бик кызык, сез кайчан бий башладыгызсың? Ни өчен кайчан бий башладыгыз? 2018 году я начал танцевать. И это было волнительно. Первый танец наш был казачий, с саблями, с шашками точнее. Вот, очень переживал. Юл именлигіне әшке орнашқаш бейт әлерінде, емі қысқазы? Бізде юл бейт күна қолмайлар, біз, мәселен, спортта дағын бейк. Спорт бар. Қотышығылен әбізде бейтсек бола, біздің физкультура дәрісләріміз бола. Ижат, юнәлішінде дәген, іштенде біз Аллаға шүкір бейк, не, олдыңғылар рәтінде, юл хәрекәті именлігін дәген біз Аллаға шүкір. Her yaktan da aktif yaşlar, bizim zamanlar şu vremi festivalinde de yukarı kurs etkişte her vakit. Şuna kura sizge biz barı tek unuşlar tülibiz. Yakınlaşıp gelgen indi bu sağada durgan şehir günü Respublika Bayramı bilen ihlastan kutluyibiz. Hem elige şıgışıgız bilen siz Respublika halkın gelgen konaklarını süyündürür sizgene deyip ümitlenemiz. Rahmet. Bizden halkımız talatlı şahıslarga big boy, Allah'a şükür. Oralarında merhumları da barı kızganış bulsa da biz isenler onlarının ruhun her vaxt şotlandırıp, onlarını iske çırıp yaşarga teyişbiz. Şulun aydan biz sizde qunaqxanaga çağırabız. Bizde qunaqta Tahir Yakupov festivalin uyuşturucuları Cevdet Gilmanov hem Almaz Mirgayazov. Sağ olar mısınız? Hoş geldiniz. Hayırlı irte, hayırlı irte. Biz sizin indi tüp hizmetlerinizin eğitip tırmasına bulduk. İndi bizim tüp temi Tahir Yakupov'a bağışlanan festival bulur. Nerseden ghibaret, koy da uza, neşi uza, kimler katnaşala degen sorularga cevabını sizden kütebiz. Dürüstten de 2. sentyabr günü Tıraşı rayonu İskijeri avulunda Tahir Yakupov isimdegi Qoraştau avulu Kildar isimli festivalinin gala konserti uzaşaq. Anda indi elegi konsert
әлеге фестивальгедә катнашырга теләк белдергән кешеләр арасында 132 кеше арасыннан 20-ләп кеше катнашачак. Алар финалга чыктылар. Инде аларны соңгы мәртәбә шушы гала концерт алдыннан карап, сәхнәдән күреп, аларны инде сәхнәгә хәйр-фатиха биреп, һәм инде кич белән көндез була инде финалы, һәм кич белән без ясыйбыз инде гала концертны әлеге Иске жер явылында. Димәк, катнашучылар сәхнәдә шарланып өлгергән әзрәк артистлар түгел. Юк, артистлар шарланып өлгергән түгел, артистлар шунсы да кызыклы, алар барысы да Тахир Якупов кебек халыктан, авылдан, алар гади, алар самими, алар бик моңлы, алар милли. Аларга нинди таләпләр куйласың? Ну, безнең теге таләпләр нинди? Алар җырларга тиеш ике җырны. Берсен үзе сөйләйне нинди тели, ә берсе Тахир абый Якуповның репертуарыннан алырга тиешләр алар. Алар баян белән, аранжировка белән җырлыйлар, алар үзләре уйлыйлар инде анда. Менә шуны видеога төшерергә тиешләр иде. И безгә җибәрергә инде. Географиясе кызыксындыра, күпме барды сайлап алалар, һәм кайлардан инде катнашырга теләүчеләр Алмаз Тагирович белән беренче тапкыр утырганда мин аңа шулай дип әйткән. Алмаз, әйдә пока диге әле ни зур мөмкинлекләр юк. Башлыйбыз район уровеньне куябыз диге шундыйрак инде регион меш районны кебек инде. Алмаз Тагирович шулай бу вакытта әйтте. Җәүт абый ди кичкенәдән башларга ни ди файдасы ди. Әйтә сразу куябыз ди республика күләмендәге ди. Но бүген көндә безнең заявкалар бар. Башкортстан, Удмуртия, Мариел, Чувашия, Киров өлкәсе, менә Татарстан, 6 регион бүген көндә. Сайлап алулар кашыннан бирле башланган иде инде. Сайлап алу башланган инде беренче майдан түгел 13-нче майдан, чөнки Тахир абыйның туган көне 13-нче май көне, һәм без 13-нче май көне игълан иттек. 1 августка кадәр хезмәтләр кабул ителә дип, һәм инде 3 айга якын вакыт дәвамында килде безгә гаризалар дип әйтәгән, дип әйткәнчә, 2 җыр җибәрделәр. Бар иде бик яхшы, бар бик яхшы җырлаучылар да, бар теге мәҗлесләрдә әтисе әнисе алдына басып җырлаган балалар да бик күп. Шулай ук инде профессиональ җырчылар да шактый күп. Димәк, яшьчекләре бу таләп итеп куелмаган монда. Яшьчекләре юк, бердәм бер шарт Тахир абый Якуповның репертуарыннан булган җырны башкару. Тахир абыйның репертуарына без таптык әлегә 43 җырны, аларның 90% бүтән беркем тарафыннан да ул вакытта җырланмаган, күбес кайберләр инде бүгенге көндә теге ремейк рәвешендә җырланган хәзерге җырчылар тарафыннан, ләкин шушы җырлар арасыннан теге бөтенләй тапталмаган, бөтенләй ишетелмәгән, бүгенге көндә бөтенләй яңгырамаган җырларны да табып җырлаучылар бар. Мондый чара уздыру фикере ничек туды? Ник нәкъ менә Тахир абый? Чөнки безнең шәхесләр әле бик күп бит. Минем әтием чыгышы Теләче районыдан. Берничә ел элек Теләче районы Камал театрында уздырды үзенең юбилей кичәсен инде. Шунда мин беренче тапкыр күрдем Тахир абыйга багышлаган стендны. И замглавадан сорадым, мен әйтәм, бу нинди катнаш сезгә бар? Ничек инде ул безнең ятлыгы бит инде ди. И үзем дә Теләчегә катнашым бар булгач, шулай итеп бер кайттым да Иске Җир Явылы мәдәният йортына. И шунда Равил Насибуллин белән сөйләштек без, мен әйтәм, әйдә уздырып карыйк әле дип. И шул ук көнне кайткач Алмаз белән очраштык. Минем үземнең тарихым бар. Мин үзем теге Тахир Малай, һәм мин кичкенәдән Тахир Якуповның исеменә, аның иҗатына гашик һәм гомер буена аны уйлыйдым. Ни өчен? Бу кеше башка улпат кешеләр кебек, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова кебек бик пьедесталларга, бик үлләргә күтәрелмәдем икән дип уйлыйдым. Һәм инде 99-нче елда мин шушы телевидениедә эшләгән вакытта ул мәрхүм булды, һәм инде шуннан бирле Тахир абыйның исемен, аның иҗатын, аның мирасын күтәргән, күтәреп чыккан бер генә кеше дә юк иде. Һәм минем шул заманнардан хыялым бар иде Тахир абый исемендәге зур фестиваль булмаса да, ниндидер концертлар оештыру хыялым бар иде. Безнең шул форсаттан Җәүт абый белән безнең теләкләребез туры килде, һәм инде без җиңсез ганып тотындык шушы эшкә, һәм быел беренче фестиваль. Шул фестивальне уздырырга ниятләгәч, нинди горурланып әйтерлек, нинди әзерлекләр башкарылды? Шуларында әйтеп үтегез әле. Горурланып әйтерлек әзерлекләр ул хәтле быелга юк. Быел безнең гомумән теге урысча әйткәндә проба формасында. Чөнки мин бу идеяны үземнең даирәдә әйткән вакытта да, татмизидә әйткән вакытта да күп кеше
миңа көтәрелеп сорады, әкем соң ул дип. Мен әйтәм, бу кеше кирәк микән? Гомумән кирәк микән түгел, әлбәттә кирәк ул. Бу кеше турында мирасны кузгату файдалы микән? Фәтвасы булыр микән? Файдасы булыр микән? Кеше катнашыр микән? Алып иренергә, димәк, бер. Ие, кеше катнашыр микән дип уйладык. Шуңа күрә куркып кына без башладык бу эшне. Инде катнашучылар саны 100-дән арткачтын, без инде теге батырайып килеп, хәтта менә тыенга килдек. Бу дәвамлы булачакмы мондый чаралар? Бәлки әле башка шәхесләргә дә игътибар итәргә уйлыйсыздыр? Йок, Алла берсе, Алла берсе Тахир Агылы Якубовның фестивалі біздің давама болар деп үмітленіп қалабыз. Сенке, білесіз ме, көп мі кіші язды бізге рахметлер білдіріп. Міне, шалтыраталар. Бейт көп кіші, шалтыратқан кішілер болды. Міне, Алмас Селеді аның ішіне келді, қатын қыз деге Тахир Агылы бірге оқыған. Сәния апа келді, жылап құшақлады мені. Ondan sonra Minzeli'ye, Sabantuy zamanlarında, vakitlerinde Minzeli'ye koyduğum, özüm tuğanı yıkılara koyduğum. Şurağın bir kişi benim kolumunu kızıp, bana rahmet etti, maladis dedi. Çünkü bu işine köpten başlarga, köpten işlerge kerek ikenliğin şunu da anladım. Çünkü halkın hatırı var, halkın ihtibarı var, hem bu iş bizim devamlı bulurga deyiş. İzgün niyetleriniz hiç kine de yok katı ol. En mühimi ruhu şad bulsun, süyündürsün. Нәрсе дисек тә, инде ул легендар шәхес, аны барыбыз да беләбез, ә сезнең аңа игътибар итеп зур эш башкаруыгыз шуннан да мактауга һәм горурлану хисләре уятырга лаек. Килгәнең өчен рәхмәт ясын, фестиваль гөрләп булсын, дәвамлы булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Ә без инде Тохир Якуповның Наласы авылы киен тыңлыйк. Сағынуларым, сағышларым бу мұңлы жырларымда. Сағынуларым, сағышларым бу мұңлы жырларымда. Тені бұйықлы тирен күлді тізіліп езді аққышылар. Тені бұйықлы тирен күлді тізіліп езді аққышылар. Өсіп жикке шит жерлерді ерте бізді язмышылар. Өсіп жикке шит жерлерді. Әйді әнді сүйін, балқы, шатлан, сенің вақыт келіп жетті. Сен үслүп деп сөйлешірге яратасың бетінде біздің. Яғни стилінің татаршасы үслүп бұла. Дұрыс, әйі. Әйді үш үслүбі қақында сөйлешіге әлі. Яғни үшке кейет тұрған кейімлеріні көз алдық. Ләкен үш стилін үш кейімі ташшы комбинезоны яйсе аш сусталарының ол япқышы білен бұтама, олар қақында екінші елі. Үш үслүбіндегі кейімлеріні үшмәкерлер, оқытушылар, мәктәп директорлары, телевидениеде эшләүче директорлар, саясатчылар, дипломатлар кие. Үш стилінің бүтін қағидаларына яраклаштырып тігілген костюм ул кешенең визиткасы, йөзе. Мәктәп директорын коридорда кыска шалбар, майкадан күрсәк, шаккатыр идек. Бу бер нинди кагыйдәләргә сыймый. Белеп ки сәхифәсен карый хезмәттәшебез Лилия Гыззатуллина бүген нинди үслүпне искә алыр икән? Әллә күзгә әзерләнер микән? Исә
исәнмисез. Нинди генә ел фасылы булмасын, модалы завоклы итеп кину теләге бетми. Җәен ничек кенә яратсак та, көзгә берничә көн генә калды, шуңа күрә бүген көзге трендлар турында сөйләшербез. Барби стиле, минимализм, олд мане стиле, озын итәкләр. Болар турында бераз соңрак трендларны барды башлаганчы подиумга күз салыйк. Әйткәндә, трендлардан гидер зур үзгәрешләр бар димәс идем. Алар барысы да безгә таныш, һәм менә инде берничә ел актуальлыгын югалтмый. Шулай да араларыннан иң-иңнәрен сайлап алып, бүген сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Беренче тренд минимализмдагы күп катлылык. Ул бик гади шул вакытта ауда булып күренә. Минимализмны фактура, өслек, төсләр һәм күп катлылык белән төрләндереп була. Димәк, нейтраль база төсләрдә берничә кием, мәсәлән, футболка, лонгслив, свитшот, жакет аласыз һәм бер юлы киясез. Аларның һәр каты күренеп торырга тиеш. Гадилекне яратучы, әмма образын төрләндереп җибәргә теләүчеләр өчен бу бик яхшы тренд һәм ул бик заманча күренә. Алдагы тренд дини. Аның соңгы еллардагы кебек популяр булганы юк иде әле. Джинсы рубашкалар, итәк, күлмәк, шалбар булар барысы да модадан, әмма бер образда төрле төстәге һәм төрдәге деним куллану аеруча актуаль. Джинс аксессуарлар аяк киемнәре турында да онытмыйбыз. Жәй айыннан күзгә дә күчкән тренд Барби стиле. Беренчедән ул төс. Ол төснең барлык төсмерләре һәм фуксия. Образда шулай ук лимон, фирүзә, аксыл төсләр кулланылырга мөмкин. Туфли яки башка аяк киеме һичшиксез үкчәле булырга тиеш. Аларда каурилар, стразлар, ялтыравык ташлар булырга мөмкин. Аксессуарларның зур пластикларына игътибар бирегез. Кешерәк сумка, үзенчәлекле кысалы күзлек тә Барби образын тулыландырып җибәрә. Күн киемнәр дә актуаль трендлар исемлегендә. Аның төрле фактурлысын сайларга була. Лаклы, төсле, принтлы. Аның үзенчәлекле вариантларына игътибар итегез. Озын киемнәр, итәк күлмәкләр генә түгел, өске киемнәр дә, пальто, плащ, тренчлар да. Біздегі хова тұрышы білен бұл трендіні көпілер қуланы олмасқыда мүмкін. Бұл ұшырақта күн киемнәр әрдімге келі. Old money стиле. Ул аутфитларның тыйнаклылыгы белән аерылып тора, һәм бу елларда бик популяр стиль. Тыныч төсләр, сыйфатлы тукман, классик киемнәр old money стиленең асылын тәшкил итә. Гади база киемнәрен аксессуарлар белән дөрес туры китергәндә бик бай завоклы образ ясарга мөмкин. Кызыл төс. Подиумда бик күп дизайнерларның коллекцияләрендә бу төскә игътибар аеруча зур иде. Көзгә туры килә торган төс һәм ул барлык кешегә дә килешә. Бар дигәнең дөрес төсмерен сайларга кирәк. Трендларны безгә мода индустриясе тәкъдим итә, ә инде куллану-кулланмау безнең эш. Трендлы киендем дә модалы зауыклы булдым дигән сүз түгел. Стиль башкачарак туа. Һәр вакытта да үзегезнең индивидуаль стильне булдырырга тырышыгыз. Аннан соң инде трендлар турында уйланырга да була. Мин сезнең белән саубуллашам, киләсе очрашуларга кадәр. Уттай кызу чаклар урак исте. Иң тырышлары кырга чыга көч түгеп, җиң сызганып эшли халык. Шыннан да кырларда урып җыю тулы куәтенә бара. Комбайннар гөрләп эшли, машина икмәк ташый, зур уңышка шатланышып, безнең йөрәкләр ярсый. Уракка чыгу инде ул һәр вакыт зур җаваплы шор. Аны җирдә эшләгән кеше механизатор да, җитәкчесе дә инде ниндидер барыбер бер дулкынлану белән көтеп тора инде. И монда ниндидер теге сәбәпләр табып, теге уракны сузу, чыкмыйча тору ул инде ничектер гөнаһ санала. Үлгерә башлагач, башта бит инде малышный спирт стадияләре, аннан соң восковой спирт, теге
Nişikilde balavuş şekilde bulayın da bana azra katılanga şimdi daha ciddi madde urak kaşıgasın ulayında bana kurup tırası uzı tavuş verip tıra ülgürgen başaklar uzları bana başka türlü tavuş verip tıralar. Bana mısa bizden indi küzgü buday skipitir sordu. Bu indi neden uzgan yıl meşhur vakitte şeşilgen. Mena indanın ol indi küzgü yazgı dımlarını faydalanıp üzerine umuş ziyip kalgan. Mena yazgı buday bu may başında şeşildi. Başaklar nezigerek, budayları yabıgırak. Onu elikte şulay degenler indi. Saban şeşsen suğa şeş degenler. April aylarına şeşip ilgir alsan eybet inler seher kütürge bula. Jirdeşleyen kişinin dolayı sabırırak bula. Olayın da mene jigilip torta tırgan kişi deyler. Ol şundan da jigilip torta jirdeşleyen kişi. Şınlap tırıp jirdeşleyen kişi ol tertte de sındırmay, doğan da sındırmay, jigilip torta tırgan kişi bula at şekilde. Şundan da andi mekanizatorlar bizde var. Barımızda indi olu yaşta, yaz günü işke çıkkanda indi mekanizatorda, yetekçilerde şulay yok. Şabışka çıkkan at şekilde bine nindir bir dulkundan olu bilen şakalar indi barsıda iyi. Bine Kristian Bitin Ulhamman nerseler ümit ite. Bine bu yıl bulmadı, Allah bilse bine kilesi yıl kabulur. Vaktında rak seçtiribiz, murt yangırlarda vaktında bulur deyip Kristian Haman ümit bilen yaşay. Kristian'ın ömür ömürge şulay jay buyu havaga qarap bulut kütüp yağmur kütüp ötkergen. Mana söylegende indi bizim mana babaylar, etiler ul ot bilen tırmalap şeşken jirden mana şuşu quru jaylarda nersa jiyip aldılar eken degen fikirle indi. Jirinde bizdeli ne bütün mümkünlüklerin faydalarını bitir almaya biz yerinin. Reseyde indi, Tulayım Reseyde de yerinin potansiyeli büyük zor. Bu indi, jartı planeti naoş hatalarıydı. Bütün nersene faydalansak. Bilgide, eğitim gitkenim şey, yerde hizmet eti ağır. Bir kub şığımlar telavit etirgan. Şimdi ol, nuş olay bulsa da, mene kuş kuysan, uzun uzaklı indi ol. Anı jirin alda bulmuyor. Jirine yitkirip su kalab. Şeşi aldığında şikayetli nilerin bütünsün prosesların, bütünsün tiyişini şaşlasan. Yaxşı ırlık şaşsan. Jirde inirgi bire, tabiqat üzüde bireyi. Tabiqat bilen birge yaşasan simbiyozda. Bilgiliyinde жалда айтасың, көңіліңе тыныштық табасың, ол бүтін сені тыныштандыра. Бигерек тәміне шулай өзіңнің қызметің кірген, культураларыны қорап жүру, қырларыны қорап жүру белгіленді ол. Кішінің көңілінен тыныштық бере. Кіші ошам іші 2 ойға яқын тұрала екен. Текшіріп қорағаның жоқ ма? Сен көпме тұраласың екен? Сезілемісің? Көрін тұрап етін текшірген жоқ екен. Ошам іші да, ұйқылам іші да бір ғана күнде тұра алмаймын, чүнки ikisi de бик тәмілі. Тек ұйқыларға еш кіне де ярамай, ояу болырға керек, чүнки манзарада ең қызықлы видео жазмаларын көрмей қалуың ықтимал. Өткеннеріне барлық, өткеннер сахифасын қорық. 20 yıl Yaŋa Qazır kanalı efirde. 20 yıl biz Tataristan'dağı barlıq vaqiqalarını yaqtırtıp barabız. 2018 yılının 29 avgustında Qazanın Yudina mikrorayonu özünün uyuşuğuna 100 yıl tulunu belgiləb ötdi. Tağın 2 yıldan Tataristan başqalasında Ulu Qazan bujurasının birinci ölüşü TASSR'nın 100 yıllığı magistrali aşıldı. 2022 yılının bu günlerinde Qazanda Dünya Kulem Yaşlar Sammiti ötkerildi. Qazan şehrinin sinin yaratkan bakşası, yani parkı. Bilesin mi dinle? Bilmeyeyim, koyun bilim. Bilesin, bizim anda barğan var. Hazır siz de tanışırsınız.
Әмінә шул иген икмәк булып өстәлгә менгәнче күпме хезмәт, күпме тир түгелә. Анда ни, карале, абыстайлар куйра, тукмашлар килсеннәр. Юк мени. Ә, абыстайлар өстәлдә тукмашлар килә. Алай да түгел. Юк. Аш өстәлгә куелды, сине генә көтәләр. Хәзер үк килеп җит тукмашлар куйра. Ә, тәмле булсын сәхифәсендә беләсең килсә, алт өстәге тукмаш татылсынлый беләләр. Сезнең ал тыкмаш ашап карагыгыз бармы? Идәгеләрне яисә кунакларны шаккатырым дисәң, сез дә әзерләп карагыз. Шулмы диләрем? Әйе, бу тыкмашны балалар да бик яратып ашый. Безгә инде моның өчен кирәк булачак тыкмаш үзе, кипкән розмарин, шулай кипкән прованс үләннәре, сарымсак, кешью чикләвеге һәм инде иң мөһиме бу рецептта шигендер. Без аны алдан пешереп куйдык. Шулай ук бизәү өчен безгә моцарелла сыры кирәк булачак. Әйе. Иң беренче чиратта тукмашны тузлы суга салып пешереп алабыз. Безнең тукмаш пешкән арада хәзер шигендерне турап салабыз. Менә шулай шакмаклап торырга буладыр бит, әйме? Әйе, әйе. Шигендерне блендерга салабыз. Монда ук кешью чикләвеген истибез. Һәм әзрәк кенә үләннәрне истибез. Шулай ук кипкән сарымсакны истибез. Хәзер блендерга бер чокыр тукмаш пешкән суны салабыз да, һәм әйләндерәбез. Безнең тукмаш әзер. Хәзер без аңа инде шундый матур ал соусны салып булгатабыз. Хәм моцарелла сыры белән бизибез. Ал тукмашлар әзер. Әле аның өстәвенә ал без хәзер модада да. Шуңа күрә Гүлнур әйдә, куып карыйбызмы? Әйдә, куып карыйк. Әйдә. Бик тәмле күренә һәм бик матур төсеме. Тәмлеме? Бик тәмле. Шигендер тәмнәре шундый тәмле. Дуслар, сез дә моны ясап карагыз әле. Ашларыгыз тәмле булсын. Үлән агу да, дару да дип юкка гына әйтмиләр, белеп кулланырга кирәк. Шул уңайдан без сезне кунакханәгә чакырабыз. Бездә кунакта фитотерапевт Оксана Добронравова. Оксана, хуш килдегез. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә сезнең белән ике темага кагылып үтәсе килә. Беренче аның әлбәттә туклану, чөнки җәйге айлардагы туклану, җәйнең сихәте кыш буена җитә дип сөйли халык. Бу шундан да шулаймы? Һәм ничек итеп иммунитетны күтәрерлек итеп дөрес тукланырга? Шундый кызык әйттең, үләннәр белән тукланып була микән? Була. Шулаймы? Я беренчедән ашау тәртибеннән сүзне башлыйсым киләдер я. Чөнки менә безнең кулда инде үзебезнең организмны инфекцияларга әзерләү, защитный функцияларын әзерләү инде. Һәм безнең иммунитет, ул беренчедән инде канны карасак, канның составын, ул аксым күләменнән тора. Менә әгәр дә организмда аксым җитәрлек булса, ул инфекцияләр белән инфекцияларга каршы әйбәт көрәшә ала. Демәк, ныграк була дигән сүз. Әйе, ныграк була. Әйе, әйе. Шуның аксымның роле бик мөһим. Ничек без аксым, чөнки менә мәсәлән дә ковид вирус инфекцияләре белән авырткан кешеләрнең анализларын карасак, без аксымның күләмен түбән булуын күрә алабыз. Һәм инде ничек без үзебезнең организмны аксым белән байыта алабыз? Ашау ягыннан, нәме, натураль продуктлар белән. Беренче ул ит, күкәй, диңгез балыгы, аннары күп төрле чикләвекләр. Диңгез балыгы. Бер атнага бер тапкыр, яки ике атнага бер тапкыр булса җитәрлек бул организм өчен. Аннары шик төрле чикләвекләр, симәнкеләр, җитен, орлыгы үләнгә безнең керә, шуңа күрә без аны салатларга салып, ашап, без аксымның күләмен күтәрә алабыз. Тик анысында чикләвекендә күп ашарга ярамый диләр, көненә менә мәсәлән күпме ул? Иң әйбәте була инде, иртәнге вакытларда менә шул аксымның байыту өчен ушлап 5-6 ие. Тәүлекнең кайсы өлешендә организм менә шул туклыклы матдәләрне әйбәтрәк үзләштерә?
İrtenge hoşta mı, tüşküsünde mi, kişküsünde mi, bunsa nişik de olsa delillengen mi? Aksım bilen, aksım turunda istiyorken de ansı ayırması yok. Ama mesela ikinci indi punkt biz maylarını рационга күбрәк салабыз. Нишләп? Чөнки безнең үпкәләрнең сурфактант дигән матдәсе бар. Ул безнең үпкәләрне яклый һәм үпкәләргә иммунитет бирә. Менә һәм шул сурфактант ул 85%-ка майлардан тора. Һәм без әлбәттә рационны майлар белән байытсак, үпкәләребезгә дә бик яхшы бирәбез. Май дигәннән мәсәлән. Әйе, май дигән. Май төрлесе бар майларның. Мәсәлән, без беренче ул була сурфактант өчен файдалы үпкә өчен. Икенче яктан, менә клеткалар безнең төрле организмның клеткалары, аларның липидный дигән слой бар. Менә шул липид майлар була инде ул. Аннары өченчедән безнең инде иммунитет кишечникта дип ясы без инде сүз алып барабыз, ансы да бар. Үт куыгы эшеннән безнең иммунитет та тора дип әйтә алабыз. Чөнки үт куыгы әйбәт эшләсә, безнең ашказаны әйбәт эшли. Һәм инде майлар безгә шул яктан булышучылар була. Алар үт куыгын стимулировать итәләр. Һәм инде менә майларны ничек хәзер тәкъдим итәләр диетологлар, нутрициологлар. Без иртәнге ашауга май салабыз. Нишләп? Чөнки безнең үт куыгы запускаться итә. Организм уяна шул вакытта. Кабын китә, эшләп китә. Нинди майлар була? Майлар була безнең транс жиры инде, ансы теге файдалы түгел майлар, зыянлы организм өчен. Була ненасыщенные жиры, алар иң файдалы. Мәсәлән, ул инде безнең менә авокадо майлары, кедр майлары, житен майлары, алар барысы да бар. Алар азгенә рационга салсак бик шәп була. Һәм инде хайван майлар була инде, внутренний майлар була, кемаши, һәм инде сыйр май бик яхшы була безнең халык өчен иртәнге ашауда без кушсак бик бик яхшы. Димәк, игътибар итеп карасак, безнең әби бабайлар гомумән дөрес туктанып яшәгән. Дөрес туклаганнар. Иртә белән күкәй ашап, май ашап, һәм инде без хәзер бүгенге заманча медицинадан Д витаминын кушабыз иртәнге якка, һәм бу Д витамины май белән бергә бик яхшы үзләштерәләр. Ул шуннан да бөтен кешегә кирәкме Д витамины? Всемирная организация здравоохранения рекомендациялары буенча профилактическая доза бөтен кешегә кирәк безнең яктан. Білсәң біл, білмәсәң білмә. Яхшы, файдалы үләннәр турында да сөйләшик әле. Мен үләннәр белән генә тукланып, чынлап та үзеңнең иммунитетыңны саклап була микән? Була. Үләннәр алар безнең булышучылар. Чөнки алар тере һәм һәр үләндә без химик составын карасак, һәр үләндә бар балласт әйберләр. Һәм актив әйберләр бар. Менә шул балласт әйберләр, алар безгә бик кирәк. Тере үләннәрдә генә алар бар. Даруларда түгел, тере үләннәрдә. Чөнки алар, теге, ничек әйтим, үләнне разжижать итәләр шикелле. Һәм токсик эффектларын алар юкка китерәләр. Чөнки безнең ашказанына попадать иткән вакытта шул балласт әйберләр ул детокс функциясын үзенә алалар һәм ашказанын әйбәт эшкәртәләр. Ә менә актив матдәләр алар флавоноидлар, кверцицинлар, фитонцидлар, төрле майлар, алар витаминнар, алар көч бирәләр. Һәр үләндә Б витаминнары бар, аларның күләмнәре төрле үләннән төрледән тора. С витаминнары бар. Мәсәлән, безнең С витаминга бай без гөлҗимеш барыбыз да беләбез инде, алар кан тамырларына файда бирәләр. Аннары менә шул кверцицин дигән матдә, менә вирус вакытларында күп исследованиелар булды. Ул безнең вирусның клетка эченә антиоксидант ролен уйный, һәм клет шул вируска каршы көрәшә торган файдалы матдәләр бар. Димәк, менә файдалы матдәләр инде тере организмнарда гына сакланаймы? Ул шулай ризык булсын әйме, үлән булсын, ниндидер витаминга үзгәртелеп, инде менә бу витаминда шул матдәләр бар дигән төшенчә бик дөрес түгел булып чыгамы? Ул бит менә без әгәр дә үләннәрне алсак, аны һәр бер кеше куллана ала. Һәм аның негатив последствиялары әзерәк була. Ә менә әгәр без алсак химик матдәләрне, без аларны әйбәт итеп кулланалабыз кеше авыртканда инде. Чөнки анда прицельный удар кирәк.
şu virüs vaktlarında, şuluk kvirtizin mesela, şuluk vitamin C, onlar ulende bir mehki sestafta tıralar. Ziyanını kitirmeyler. Ama o ortanda kışı, onda darular kitalar. Çünkü o kubrek bilgilerde kirek bulaydı. Onda kulemi kubrek bulaydı. Hem indi, mesela indi ulenler biz ala alabız. Şu aksın bilen tuplu tırgan indi ulenler biz jitin, ırlığın alabız. Sınıt digen ulen var. Bizden müne... тарихта бар, тарихта бір мәселем кішілер бар, сыны ертеңгі вақтыларда сыны ашы тұрған бұрынғы заманларында, һәм завтрак вақтыларында ашы тұрған. Дирек ол қиямет, есімін де ешіткен үйхатты біне біздің. Ие, міне шұрын өлен бар, аннары біз укроп ырлығын, анда да бек көп. Пешексіз әр йортта боларға тиештір ол укроп. Ие, ие, біз аларды сатырға. Пешексіз боларға тиеш екен, һәм нинди файдалы үленлі шей әйтір едігіз, бітін кішіге де файдалы. Бітін кішіге де файдалы. Міне, мәселем, квертицинға бай, флавоноидларға бай, фитонцидларға бай, міне, мұнды тінетмені алып бола. Ол біздің үпкәлер үшін бек яқшы бола. Біріншіден ол медуницы үләні, ол үпкә үләні бола енді. Екіншіден біз аған қоша алабыз бақшаларда өсетірген иссоп үләнін. Аннары пейғамбар яфрағы үләнін, ансы календулы бола енді. Көп кіші де бар. Рамашқыны құшсақ, біздің дүрт болды енді. Міне оларын біле біз енді. Ие, ие, ол бек ғади үләнлер бірге құшсақ, оларыны, ол бек яқшы профилактика бола. Квертицинға бай біздің юка шешегі, ансы да бар. Аннары иван чай, кипрей, міне шунды үләнлер енді біздің девесил деген үлән. Ішлеп, өзі біздің ғадетленген дан қазанған мәтрүшкені бірде саламейсіз? Данға бар жетмәді мән, хәм енді... Әлі әнсі кірмей ме? Әнсі кірі, хәм мәтрүшке біз біздің екі түрлі бола. Зәңгәр мәтрүшке, аның дарулар білен бірге ішіп бола, аны бірінде зиянлары йоқ. Зәңгәрінің йоқ дейді. Зәңгәрінің біз түнәтмәге салабызды ішебіз. Әміне сары мәтрүшке, аның өзіншәліклері бар химик составында арқылы. Біз... Аның білен шамалы бірақ қолданырға келеді? Аның білен шамалы біз қолданабыз, шынки ол дарулар білен бірге келішмей. Бұ, ғам бір өзінгіне шерге әлбәтті ярамын. Әміне бұл сіз бірінші түр үленлерін сана піттіңіз, аларын бүтінісін бірге құшырға ярымсың, алар өзара дұс ма? Яры. Алар өзара дұс, алар барысы да өпкәлерге яқшы тәйсер етелер, наратылысынын қаным, анда фитоцинтларға бай. Шуңа күрінде алар міне барысын бірге құшсақ, иммунитетқа бік яқшы күш берелер. Міне юққағына өлен құшмайын мен шеге, әсіз нәрсе ол өлен деген бұл. Әлбетті енді біз профилактиканы алабыз. Хәм әйтіп қоясым келедір енді міне ковидлар, вируслар уақытында өленлер алар міне бұлышушы функцияларын түп түгіл, түп леченені біздің врач стандартны медицинадан, классик медицинадан бере, өленлер алар бұлышы функциясын өзіне алалар. Хәм енді, мәселен, мұндай бұрынғы рецепт бар, шулық әлігін әйткен тінетмәні. Үпкәлер ауыртқан уақытында біз, мәселен, народный медицина бойынша барсық майын білен бірге құша алабыз. Шынки май үпкәлер үшін... Әй, сіз ана айттыңыз енді. Әйе. Үсі хәм әлергей болмаса бал білен алабыз, бір аш қашығы барсық майын, бір аш қашығы бал, хәм енді бір стакан. Үсі үлән білен құлана алабыз. Оксана, қонаққа келген үші рахмет. Еусін сіздің үлән ешірақ көрішірге керек. Шынки біз бүтіні бізді білебіз енді жәйден күзге көшір. Уақытында ол вируслар бігеректі активлаша, күшінің иммунитеті де әзір түгіл. Рахмет, еусін файдалы кеңесілерге. Сіздің үлән ұйыстырылған әңгеме тулайым бір матур, яқшы, файдалы реклама кебік еңғырады. Міне шатыр, ол міне шалаш бұла бүті, неймі шатыр? Қул шатыр ол? Бәлекейгіне яңғырдан сақлайтырған. Әйе, есіме аның? Зонтек. Әйе, дұрыс. Әлі ол яңғырдан ғатыр құяштан да сақлай. Құл шатырай, мен шық матыр яңғырай. Әмінә білесі... Әлі ол үйде ынтылып қала әгіл яңғыр яуғанда. Әке өзің білен алсан, керісінше яңғыр яумай. Мейрамға шығыра керек болса, мен әшіл құл шатырыны қолануының өзінің этикет қағидалары бар екен. Қышыны қордан башқа әжейіні яңғырсыз көз алдына кетіріп болмай. Әмі яңғырлы қауа тұрышы яқшы ғатәтілерге керте бұла алмай. Шылай бұлға шәлігі аксессуар білен бәйлі есіркет қағидаларын іске түшірек. Яңғыр яуып тұрмағанда қол шатырыны осы қаратып тұталар. Ол башқаларға құмашаларға тиіш түгіл. Дабық зонтыны сіз білегігізге іліп қоя аласыз. Әгер енді зонт ұзын екен, сіз аны қол таяқ етіп қолданырға, яйсе енді сол жүлкегізге іліп қоярға мүмкінсіз.
Etiket hatun kızga sunkusunguna tügül zontun da irotlarga birge rıksat etmi. Elbette irotlar kul şatırdan kullanına alan, ama bar tek kora tüstegisi bilengine. Ham hatun kızlarının zontun u yongur yauğanda yeyseyinde vaqıtça tutup durğanda gana alırga mümkün. Zont başkalara kumaşalarga tiyiş tügül birekte yongur vaqıtında. Anı aşkanda bürük olga suza kürmegiz. Kul şatırını bar tek oska koratı başyalar. Ham vertikal revişte tutarğan. Әбарғанда инсіз қоршыға келушілеріні көрірге тиешсіз. Зонтны шулай оқ жилкеге салырға ярамай. Сіз өзіңіздің де һәм башқаларының да киімін жылатырға мүмкінсіз. Әгер зонт астында екі кіші барса, қол шатырны ир оты тұрға тиеш. Һәр вақыттағы шәйтикет приоритетінің хатын-қыздарға, үлкендерге һәм балаларға берем. Әмма бұй ұзындығы ойырмасы зур болса, ойырым зонтлар осағыз жоқшырақ болыр. Әгер енді яңғыр вақытында күшлі жел шықса, әбі бізді қар вақыт шылай, зон тұрнына полиэтилен үз киімі кере тағдым етем. Әтті бізнің зонтылар күшлі жерге қоршы тұрырлық болмай. Құл шатырғы жел білен күрешкен орада сіз икілетті шыланырға мүмкенсіз. Білем, полиэтилен үз киімі сізге келешмейм, әмі ватық зонтта сізіні біземе шылай бет. Зонтыны неше кептіріге сұң? Нәрсесі бар инданын дейірсіз? Жейдің, құйдың, кептірдің. Әйе, үйде бұлай іштерге болам, әмі аны жетіштірушілер бұлай іштерге кеңес жетмей. Зонтыны кіргештің бірнеше тапқыр ошып ебырға керек, қам зонт құйу үшін мақсус орынға есейінді ұл болмаса сынаға тіреп, есейденге мінәшу рәвішілі көйіп кептірге мүмкін. Иділ театрға да, концертқа да, музейға да шақыра. Бар еммекен, енді бар еммекен. Еш шул әлесе, бір қатылы, бүттін нәрсеге дашанасың. Ол бет сенегін әтугел, бүттін татары дүниясын, бүттін шәріні, республиканы, бүттін дүнияны шақыра. Юқламағыз, республикамызда болған мәдәни уақиғалар білен танышып тұрғызды. Театр, музей, концерт залларында ең мұхим уақиғалар хақында мәдәни ярдамшы сәхифәсінде Идел Қиямов сөйлер. İsen misiz medeniyet süyüşü dostlar, medeni vakiyalar bilen tanıştıruğumuzu devam etibiz. 29 avgust gününü Abdullah Tuqay isimindeki Totar Devlet Filarmoniyesinde xalıq şağiri Robert Mignullin icatına bağışlanğan Yeşerge iken Yeşerge deyip atalğan Beyrem konsertu yıştırla. Beyrem qonaqları aldığında meşhur başqaruşılar şağış yasayışaq Beyrem kişin popüler artistler bilen bir gələp ütkərigiz. 2 сентябрьдә Зүя утрауында Свияжская Уха гастрономия фестивале узачак. Бәйрәмнең төп вакыйгаларының берсе үз рецептын буенча иң тәмле һәм оригиналь уха пешерүгә бәйге. Быел конкурс 10 команданы җыячак, оештыручылар катнашучыларны балык һәм әзерләү өчен савыт-саба белән тәэмин итәчәк. Әмма махсус ингредиентларны үзең белән алырга кирәк. Конкурсантларны Татарстан Республикасы ашсу столлары гильдиясе вәкилләре бәяләячәк. Кариев театрының 36 сезонны 2 сентябрьдә Ал Жилкәннәр премьерасы белән ачыла. Александр Гриннің моннан нәқ 100 йыл элек язылған Ал Жилкәннәр феериясын Татарстанның атказанған сәнғәр шіліктісі театрының баш режиссері Ренат Әйюпов сәхнәләштерді. Инсценировка авторы һәм тәржімәші Татарстан Республикасының атказанған мәдәниет хезмәткәре Нәзифә Кәримова. Асоль белән Грей хикәйәте Кариев театры сәхнәсендә ғәдәти булмаған форматта тәкъдим ителә. Тамашачы үзе дә спектакльдә катнашучыга әйләнә. Зал диңгезгә әверелә, аудио һәм визуаль технологияләр, электрон музыка һәм табигать тавышлары белән кушылып, тылсымлы мөхит тудыра. Ә театр училищесы студентлары башкаруында пластик сәхнәләрне тамашачы шәпшин диңгез бинокльләреннән күзәтә ала. Спектакльнең жанры феерия дип билгеләнгән һәм сезне Кариев театры сәхнәсендә чын мәгънәсендә әкияти, тылсымлы тамаша көтә. Балаларыбыз бик яратып тыңлый торган Саф татар телендәге беренче балалар интернет радиосының музыкаль мөхәррире, Саф һавада Саф музыка остаханәсен оештырып үткәрүче Шулпан Яркәева. Шулай ук Саф радиосының авазлар иленә сәяхәт тапшыруының алып баручысы һәм мөхәррире Татарстан һәм Казаны мәңге яша остаханәсен оештырып үткәрүче Динара Фәйрушина бездә кунакта. Кызлар йолдызлар, саумысыз, әссәләмә алейкум, хуш килдегез. Алейкум әссәләм, хәерле көннәр. Хәерле булсын. Бір еш толды бетін, дейме? Саф интернет балалар радиосы, шылай бет? Әйе.
Bizning SOF birinchi Tatar bolalar radiosi, internet radiosi endi bir yil davomida ishlangan olib bora. U endi o'zgan yilning, ya'ni 2022 yilning 1 iyunida ishin boshladi. Hamana biz 10 avgustda bu yil Akiyat Qurshoq teatri qarshida uning birinchi tug'an kunida o'zdirdik. Yaratgan tomoshalarimiz bilan. Almaz Garayev ertangi zaryadkani olib boramiz endi. Ertangi zaryadkani olib bora. Almaz Garayev aya. Bo'lib 1 yosh. Shulay da mana shu vaqt ichida g'ururlanarlik choralaringiz da o'tkarildi. 1 yoshda bitini g'adatda bola tabiqida. Endi oyoqqa bostingiz deb o'ylaysizmi o'zingizni? Әйе, аяққа бастық деп әйтергә була, чөнки менә ел дәвамында эшләнгән эшләр нәтиҗәләрен карасак, безнең бер айыбыз да ниндер чара уздырмыйча калмаган. Ел дәвамында саф сөйләм, саф Рамазан, саф музыка кебек бик зур һәм башка проектлар уздырылган. Шулпан, менә иртәгә саф радиосын кайда ишетеп яки күреп була? Бәйрәм көнне республика кунакларын Казан халкын нәрсә белән сөендерәчәксез? Без бит инде интернет радиосы, шуңа күрә 30 августта да башка көннәрдә кебек үк безнең радионы интернет тарафларында тыңлап була, бусы бер. Һәм шунсы шатландыра, бу көнне Казан Кремлена килеп, сез безнең радиода катнашкан барлык алып баручыларны, мөхәррирләрне күрә алачаксыз, чөнки без шушы бәйрәм кысаларында Дәрт фест кысаларында да бит инде монда ике оста хәнә эшләячәк, берсен Динар алып барачак һәм музыкаль юнәлешне мин үз истемә алдым һәм без аны композиторлар берлеге әгъзасы композитор Алсу Сунгатуллина һәм академ вокалистка Диляра Набиуллина белән берлектә үткәрәчәкбез. Нәрсәдән гыйбарәт булачаксың әлеге очрашу? Менә музыкага багышланганында. Әйе, без монда балаларны җәлеп итәбез, 6 яшьтән башлап балалар катнашачак шушы безнең остаханәбездә. Без инде монда бермә уен кораллары алып киләчәк, без шулай ук төрки музыкаль уен кораллары алып киләчәк, без һәм балаларга шушы музыкаль инструментларга кагылу, аларда уйнап карау мөмкинчелеге биреләчәк һәм шул ук вакытта алар кичкенә генә оркестр оештырып, Алсу Сунгатуллина башкаруындагы музыкага кушылып, иҗат итәчәкләр шушы интерактив. Димәк, уен формасында уен кораллары белән бердәмлектә музыкага җәлеп итү чарасы оештырачак. Шулай булып чыгамы? Әйе, дөрес, чөнки музыкаль юнәлеш әлбәттә ул безнең радиобызның алдынгы юнәлешләребездән берсе дип әйтергә була. Шуңа күрә йөзе бит инде музыка радионың, шулай бит инде джингларга килгәндә дә һәм төп музыкаль өлешкә килгәндә дә шуңа күрә инде без балаларны шатландырып, чын бәйрәм рухы ясарга булдык. Ни өчен сез нәкъ менә балалар радиосында эшлисез икән? Менә шул сорау биргәнегез бармы үзегезгә? Ни өчен балалар радиосы? Әлбәттә, бу беренче чиратта балаларны ярату белән бәйле инде. Мин үзем балалар бакчасында укытучы логопед булып эшлим һәм балаларны бик яратам. Һәм беренче максат әлбәттә балаларыбызга татар телендә сыйфатлы контент булдыру һәм шул ниятен без менә радиода эшчәнлек безне алып барабыз. Ә сезнең остаханәдә балалар нәрсәгә өйрәнәчәк иртәгә? Безнең остаханә Татарстаным Казаным мәңге яшә дип атала һәм шул остаханә кысаларында без инде Татарстан районнары белән Татарстан әлифбасы дигән интерактив уен уздырырга ниятлибез. Һәм әлифба тәртибендә Татарстанның татарча атамалары белән таныштырырга балаларны, һәрбер районның бит инде байраклары бар. Шул байраклар белән таныштырып, безнең Татарстан җиребезнең нинди бай булуын күрсәтергә таныштырырга максатыбыз һәм ахырда һәрбер катнашучы бала Татарстан гербы рәвешендә үзенә сувенир да ясау мастер-классында катнаша алачак. Субханалла. Алфавит буенча башласак, беренче урында Актанышмы, Арчамы? Актаныш, әлбәттә. Актаныш. Фәрин, үз дәресегезне үзегез беләсез икән дип әйттедек. Кызлар, йолдызлар, сезгә кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. Менә шушы инде безнең балалар киләчәгебез дип юкка әйтмиләр бит инде. Нинди бәхет картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсәм матур итеп туган телеңдә дигән Раил Фәйзуллинның шигырын генә алсак та, сезгә рәхмәт әйтәсез килә, чөнки зур хезмәт башкарасыз. Бигрәк тә менә шушы глобальләшү чорында телебезне саклауда уңышлар сезгә. Рәхмәт. Киләчәктә дә эшләгән эшләрегезнең җимешләрен татырга язсын.
Уақыт дегеніміз шаба да шаба, тек бәхетлі минутлар алып келген изгі ғамәлілерге, матур сөзлерге һәр уақыт орын табылсын. Сейініп балқыған қияшта елмайуығыз, езілерігізден бір қашында кетмесін, сөнмесін, сөрілмесін. Әбіз 2 сағат дауымында сізінің үшін тұрышып қызмет етуші Зүлфия Шымсуарова, Алмаз Гарев, Манзара Топшырың ижат түркімі сау болашабыз. Келесі шырашыларға қадар сау болыңыз, құрметтілеріміз. Я сөйлейін де, Мәскеудегі татарстан күндерінші болады.